Халкыбызның бөтен дөньяга таралып яшәүе мәгълүм. Совет шурында айырып торган тимер пәрдә юкка чыккач, төрле төбәкләрдә, төрле илләрдә гомер итүче берничә миллион татар халкын тарихи, рухи, мәдәни ватаннары белән җанлы бер җеп бәйләде. Илдә чыпчык үлмидиләр. Нәкъ менә бөтен дөнья татар конгрессы да халыкны берләштерүче һәм иң мөһиме татар милли хәрәкәте белән дәүләт арасында әңгәмә, хезмәттәшлек булдыручы оешмага әверелә. 1992 елда ук Россия төбәкләрендә 232 меңнән артык татар баласы яшәгәне ачыклана. Нәкъ менә алар өчен 1638 татар мәктәбе ачыла. 30 елдан соң кайчандыр зурдан кубып ирешелгән бу күрсәткечләр, бу саннар ничек үзгәргән? Россиянең мәгариф һәм фән өлкәсендә вазгыятьнең бик ачык булганга һәм дә аның акылга зур йөк булып төшкәнгә күрә, бу сораулар да күңелне тырнап тора. Дөньяда халыкларның язмышы да, тормышы да, яшәү рәвеше да, таралышы да бер тигез түгел. Әмма зур сынаулар, олы югалтулар, тарихи тетрәнүләр, мөхаҗирлектә гомер кичергән, кояш астында үз урынын эзләгән һәм бүген үз теле, милли мөхите өчен көрәшкән халыклар гына дөньяда күп түгел. Шикләрне, каршылыкларны эзсез ярасыз узучы Татарстан белән Киров ике шиктәш республиканы күзгә күренмәс кыллар белән бәйләгән, үз дәрәҗәсен белгәндәй уйчан, әмма салмак кына аккан Нократ елгасы гына гасырлар буе татар халкының бу сынауларын барлап бара. Тәҗрибәле күз бер караудан Нократ буенда урнашкан бу шәһәрчекнең тормышы кайчандыр бик бай һәм бик тә мул булуын чамалый. Советлар заманында биредә илнең бик билгеле пароходлар, көймәләр, суднолар төзүче завод урнашкан була. Илнең бөтен почмагыннан диярлек биргә атаклы конструкторлар, белгечләр, галимнәр җыела. Шулар арасында һәм бу бик тә табигый ки, һәр вакыт гыйлемгә һәм хөрмәткә тартылган татар халкының сөйкле уллары, кызлары да аз булмый. Ил таркалгач, завод-фабрикалар ябылгач та, үз тамырларын, нәсел-нәсәбен Киров өлкәсендә киң җәелдергән халык биредә яшәп кала. Бүген Сосновка шәһәрендә 10 мең кеше яши, шуның 3 меңе татарлар. Еллар башында Сосновка шәһәрендә Идел татар ансамбле оеша. Безне Казанда да, Кировта да бик яхшы беләләр ди. Менә бу затлы костюмнар һәм өр-яңа аккордеон татар конгрессының читтә яшәүче милләттәшләренә зур бүләге икән. Шуңа үз төбәгендә әдри казнасын татымаган артистлар сөенеп туя алмый. Татар җыры аша халык үзара менә шулай куанычларын да, көйнешләрен дә бүлешә икән. Татарча сөйләш алмаган татар кызлары, урыс кызлары да бездә татарча җырлыйлар. Алар татарча сөйләш алмасалардан татарча җырлар җырлыйлар. Әйтегез, менә җыр аша татар теленә килеп буламы? Була. Моның өчен нәрсә эшләргә кирәк? Моның өчен ул башта хәрефләрне дә өйрәтә, ул татар телендә нинди хәрефләр бар, нинди сүзләр бар, менә шулай торып башта шундый җыр башланганчы эзләп татарча сүзләр өйрәтә Имәнфия. Бөтен җирне перевод ясый. Ягъни җырның мәгънәсен инде сөйләп бирәсез. Нәрсә турында бу җыр? Һәр бер сүзне аңлата безнең татарча. Һәр бер сүзне аңлатырлык дәрәҗәдә белмиләрме татар телен? Белмиләр. Менә бу Сосновканың тулы урта белем бирүче бердән бер мәктәбе. 1200 укучысының яртысы диярлек татар баласы. Мәктәпнең хәтта директоры да үз кешебез. Телебез генә уртак түгел. Мәктәпнең уку планына карасаң, биредә туган телләр арасында бары бер генә тел рус теле укытыла. Чит телләр инглиз һәм француз телләре дә уку-укыту планының мәҗбүри өлешенә кертелгән. Татарстаннан нибары 130 километр ераклыкта урнашкан Сосновканың татар балалары ана телләреннән мәхрүм. Әмма бу ачы хакыйкать бер ата-ананың да йөрәген җилсендерми кебек. Свидетельствую, что нет
божества, кроме Аллаха, и свидетельствую, что Мухаммад его раб и посланник. Ни дисәң дә, Сосновка татарлары һәр вакыт догада. Узган гасырның 90-нчы еллары башында шәһәрдә мәчет төзелгән. Бу мәчет каршысында бүген мәдрәсә эшләп килә. 40 баланы быел дини лагерьгә җыйганнар. Ижеген ижеккә китереп, яттан гарәпчә укыйлар бик хуп. Биредә ислам дине нигезләре белән татар телен дә әле укытачакбыз дип хәзрәт тә өметләндерә кебек. Әмма тегермәнендә генә һаман суы юк. Поставил его на должность ангела смерти, так скажем. Забирает человеческие души и будет это делать до судного дня. Әлбәттә, инде татар теле әзрәк инде кокшый. Әлбәттә, татар теле мәктәпләрдә юк бит инде, монда укыту татар теле. Садикларда да татар телләре юк инде. Гаиләдә генә, гаиләдә. Ләкин гаиләдә татар теле бетмәгән. Гаиләдә татар теле бетмәгән. Татар теле, чиста татар теле сөйләшә алмасалар да, татарчаны аңлыйлар. Әлхәмдүлилләх. Менә анысы бик шатландыра инде. Бу мәдрәсәне салуга нәкъ менә халык зур өлеш керткән. Бар булганын кырып, себереп биргәннәр. Хәер, татар дөньясы түгәрәк. Халыкның бу эштә күрсәткән бердәмлеге, шулай күмәкләшеп, күңел биреп, дин өчен тырышканнары чыннан да сокландырырлык. Әмма нәкъ шул рәвешчә бисмилласын әйтеп, закон кушкан бар әдәп кагыйдәсен саклап, тел мәсьәләсен генә хәл итәргә берничек тә базмыйлар. Ие килсә дә, көе килми икән. Ну, нам уже сказали, что люди здесь довольно-таки религиозные татары, да? Но вы, когда строили медресе, все-таки основная цель была какая? Чтобы в городе люди, которые живут, и, скажем, сейчас в современном мире очень мало разговаривают на татарском языке, не забывали свой родной язык. Вы не хотите, чтобы татарский язык вошел и в светское образование? Безусловно, хочу. Понятно, что дома нам этого не хватает. Мы же все, дома говорим по-русски, но нормально по-русски нас научили в школе разговаривать. Поэтому я считаю, что для желающих, а у нас 35% все-таки татар, надо вводить и в школе здесь татарский язык. Но в чем же проблема? Это простая реализация закона о родных языках, это реализация закона об образовании. Ну, я думаю, что тут в первую голову, наверное, должно быть какое-то волевое решение главы района, наверное, потому что образование это все-таки прерогатива района, и областное. Но я не думаю, что есть проблема. Может быть, вот пока мы тут строили эту медресе, толкали, может быть, одно толкали, другое упустили. Такой момент я тоже допускаю, как у себя, да, что мы не доделали. Мы занимались или религией, мы занимались или бизнесом, но вот мы, к сожалению, упустили вопрос образования. А вам не кажется, что это основа из основ, то есть это корень всей проблемы, это как раз есть образование, потому что без образования не будет ни религии, ни искусства, ни литературы, ничего. Конечно. То есть вы обещаете лоббировать этот вопрос теперь? Мы этим занимаемся настолько, насколько мы можем. Вот хватит ли у нас сил? Я думаю, что хватит, альхамдулилля, сил все же в руках Всевышнего. Халык шунхаты күп җыелды. Шуңа күрә без көндез концерт ясадык. Раз кеше тагын сорагач, без кичкә дә калдык. Концерт булды 2 тапкыр. Менә шул ук бер концертны уздырырга туры килде 2 тапкыр, чөнки безнең монда вместимость не позволяла менә нитәргә. Яраткан, танылган яшь җырчыларыбыз Гүзәл Уразова белән Булат Нигъматуллин белән бер төркемдә укып чыккан баянчы Радик Фалаховны язмышы Казан белән түгел, Киров өлкәсе белән бәйли. Туган җир, туган тел кебек бер генә була ди. 2 ел элек Радик Кызыл Алан дигән эшчеләр бистәсендә үз эшчән татар ансамблен җыя. Исемен дә җисеменә туры китерерлек итеп, хыял дип атап та куя. Чөнки бу төркем биредә яшәгән һәр татар кешесенең күптәнге, тансык, аеруча кадерле хыялы. Тел түгәрәкләре юкмы? Тел түгәрәкләре юк инде безнең. Шул менә безнең татарлар үзенчә сөйләшәләр инде. Без инде аларга тырышып гади генә шундый материал да җыябыз инде, чтобы кешегә җиңел булсын өчен. Бөтенләй теге факультативта юк. Факультативлар юк безнең. Менә мәктәптә укыталармы? Мәктәптә 2 мәктәп бар инде безнең, 2 корпус. Анда рус телен генә укыталар, татар теле бездә юк монда. Музыкальный мәктәптә укытучылар руслар инде в основном. Менә хәзер быел ала бирсә мин керәм инде мәктәпкә.
И татар бүлеген нитәбез инде. Күбрәк татарча уйнарга өйрәтәбез балаларны, чөнки безнең балалар да татарча уйный белмиләр дөресен әйткәндә инде. Байнислар вроде бар инде, вак-тияк байнислар, но җинысы русча гына уйныйлар инде. Даже менә библиотекаларда әйбер юк, материал юк. Шуңа күрә нитәргә кирәк. Ноталар юк дисез. Ноталар даже татар ноталары да юк. Киров өлкәсенең Кызыл Алан бистәсендә 2000 татар яшәве мәгълүм. Укымышлы Казан университетын бетергән татар теле укытучылары, тел галимнәре бистә мәктәбендә, балалар бакчасында ни хикмәт рус телен укыталар. Татар төркемнәрен мәктәпкә җыю халыкның гамендә дә юк. Әллә инде кулдан килерлек эш түгел? Здесь, конечно, я не скажу, что есть прямая необходимость в этом, но если будет такая необходимость, команда нам, как говорится, поступит, и мы готовы поддержать. То есть что для этого надо? Надо, чтобы сами родители проявили инициативу или нет? Да, это зависит, я считаю, даже от самих родителей. Если они хотят, чтобы их чадо, как говорится, получило азы, да, свой родной язык. Но у нас родной язык, вообще национальный язык русский в целом. И не приоритеты не ставили, что вот русский и русский. Если будет татарские уроки татарского языка в школах, то, в принципе, хуже от этого, я считаю, не будет. Төрки фамилияле дәүләт кешесе буларак бистә хакимияте башлыгы Алексей Хашимов та законнарны яхшы белә. Россия Федерациясының туган телләр турындагы законга төзәтмәләр кабул иткәч, аның кысаларында бала кайда яшәүенә карамастан, дәүләт аңа бу белемнәрне бирүне гарантияли. Моның өчен ни бары балаларны мәктәпкә кабул иткәндә яки күчергәндә гариза язарга кирәк. Киров өлкәсе кебек татарлар күпләп яшәгән җирләрдә бер караганда бу эшне җайга салу 40 катлы түгел кебек. Әмма татарлар биредә исәпкә бар, санга юк. Бу мәктәпнең горурлыгы, мактау токтасында күпчелеге татар фамилияле балалар. Татарстан белән чиктәш Мариец атамалы бистәдә яшәүчеләрнең 80% диярлек татар кешесе. Туган телләрендә укыйлар дип иртәрәк шатланганбыз. Тот капчыгыңны, 2 атнага бер дәрес, ипилек тозлык та юк. Анысы да класстан тыш чара, анысы да мәктәпнең татарларга карата имеш зур илтифаты. Чөнки мәктәп җитәкчелеге сүзләренә караганда, ата-аналарның күпчелеге туган тел итеп үз газизләренә рус телен алганнар да сайлап куйганнар. Родной русский язык. У вас родной язык, русский язык. То есть 100% все родители выбрали родной русский язык. Родной заявление родители пишут, да? Заявление родители это в первом классе и изучают в 1 классе, в 5 классе и в 10 классе. Сезнең менә туган телегез рус телеме? Ничек уйлыйсыз сез? Юк, безнең туган тел татар теле. Ни өчен сайладыгыз алайса рус телен туган тел буларак? Без аны сайламадык. Без бит алар үзләре урыс мәктәбендә укыганга күрә, алар шулай укыталар инде аларны. Без сайлаганга түгел бит инде ул. Мариец мәктәбенә балаларын йөртүче ата-аналар гына бу мәгълүматтан тынсыз үнсез калды. Нинди сайлау турында, нинди гариза, нинди имза турында сүз бара? Аш күзеңне, дөнья бу. Бүгенге ата-аналар шунысы кызганыч ки, 5 ел элек үк мәгариф өлкәсендә тормышка ашкан үзгәрешләр хакында хәбәрдар түгел. Бу ваемсызлыкның азагы гына хәерле булсын. Бу караңгы эштә астан казыну безгә дә ашка таракан булып төшкән Татарстан кешеләренә килешмәс. Моңа хәтта төбәкләрдә үз эшен алып барган милли оешма җитәкчеләренең дә вәкаләте юк. Рауф әфәнди, әйтегез әле, менә әйтәсез, менә шундый иҗтимагый оешмаларны кертмиләр, мәктәпкә кертмиләр. Моны бер оешма да хәл итә алмый, моны конгресс та хәл итә алмый, моны мәгариф министрлыгы да хәл итә алмый. Әйме? Алайса, моның өчен нәрсә кирәк соң? Өлкә хөкүмәтенең теге буйрыгы кирәк. Безнең өлкәдән селкенә башламыйча, кызганычка каршы менә без мәдәният министрлыгы белән, мәгариф министрлыгы белән, барлык министрлыклар белән, барлык оешмалар белән Татарстанның без иҗтимагый оешмалар бердәм булып безгә гел булышырга торсалар, безнең өлкәдән мәдәният министрлыгының да, мәгариф министрлыгының да татарлар өчен булышып селкенгәнен күргән юк. Алар, конечно, безнең файдаланалар. Татарча чаралар үткәргәнгә без уйнагыз гармоннарны 9 тапкыр үткәрәк, түгәрәк уйнын үткәрәбез, татар кызын үткәрәбез. Барса да безнең үткәргән чаралар буенча отчетын бирәләр, без татарча бит
чаралар үткәрәбез, без бергә эшлибез дип. Ике яклы килүчеләр эшли. Эшли, но безгә бернинди ярдәм юк. 30 ел элек 1992 елда бөтен дөнья татар конгрессы нәкъ менә дәүләт структуралары белән әңгәмә коручы, үзара уңай хезмәттәшлек булдыручы оешма буларак үз эшен башлап җибәрә. Ул татар күңелендә милли аң ашкынып торган заманнарда Россия төбәкләрендә 1638 татар мәктәбе ачыла. 232 меңнән артык бала туган телен өйрәнә башлый. 30 елдан соң 12-нең бере дә юк. Бүген төбәкләрдә 1081 мәктәптә 166 мең баланың татар теленнән белем алуы билгеле булды. Димәк, 30 ел дәврендә төрле төбәкләрдә 557 татар мәктәбе ябылган. Татар телен өйрәнүче балалар саны 60 меңгә кимегән. Бүген өлкәләрдә иң күбе татар телен Башкортстан Республикасында укыталар. Татар мәктәпләренең күпчелеге шулай ук Орынбур, Ульян өлкәләрендә, Төмән шәһәрендә, Мордовия, Чуваш Республикасында әле саклана. 1990 елларда Удмуртиянең Ижау шәһәрендә генә 25 татар мәктәбе ачылган була. Бүген бөтен өлкәгә 13 мәктәп кенә калган. Мари Республикасында 19 мәктәптән 10-сы гына эшләп тора. Ләкин бу да бәләнең яртысы гына өлкә мәктәпләре өчен татар милли кадрлар әзерләгән Тубыл, Төмән, Ульян, Орынбур, Ижау, Мәскәүдәге уку йортларының бүген берсе дә юк. Татарстаннан башка Стерлектамак университетында гына әлегә татар чуваш төркеме соңгы сулышында белем бирә. Әйтик, 15 ел элек 20-25 кешелек төркемнәрдә татар һәм чуваш белгечләре аерым-аерым төркемләрдә әзерләнсә, хәзер инде 16 кешелек татар чуваш уртак төркеме бар. Әле бу төркемне җыюда бик кыенлык белән бар. Моның өчен укытучыларыбызның зур тырышлыгы сорала. Чөнки Мәгариф министрлыгына да, район шәһәр бүлекләренә дә, мәктәп директорларына да, хәтта татар теле укытучыларына да кирәк. Иң аптыратканы милли мәсьәләләр белән шөгыльләнүче иҗтимагый оешмаларның җирле төбәк җитәкчеләренең кайберләре авызыннан турыдан-туры бу сезнең эшегез, үзегез җыегыз, үзегез агентлар табыгыз дип әйтәләр. Гомумән дәүләтнең мөгаләмәсе үзгәрмәсә, бу әйбер үзгәрмәячәк. Димәк, безгә нәрсә кирәк? Нәрсә кайтарырга кирәк? Мәктәпләрдә директорларга туган телләр ул зур проблема. Аеруча читтә. Зур проблема, чөнки аның буенча өстәмә тикшерүләр бар, өстәмә китаплар кирәк, федераль стандартларга таләп ителгән, бирелгән дәреслекләр кирәк, укытучылар кирәк, аларны тәэмин итү кирәк. Менә булар укытучылар өчен, мәктәп өчен ул өстәмә проблема ясый. Әмма бу вазгыять халык санының табигый рәвештә кимү нәтиҗәсе генә түгел. Бу иң беренче чиратта мәгариф системасында 2007 елдан эзлекле рәвештә барган үзгәрешләр нәтиҗәсе. Милли төбәк компонентының укыту программасыннан төшеп калдырылуы, туган телләрне сайлап, гаризалап укыту, бердәм дәүләт имтиханнарын нибары рус телендә генә бирү. Булар барысы да халыкны туган телләреннән читләштерде, милли мәктәпләрне тыелып, чигенеп яшәргә мәҗбүр итте. Инкиразның шәүләсе мәктәпләрдә, урамнарда, эш кабинетларында гына түгел, әйләрдә, түр башында киерелеп утыра. Туган телләр рәтенә рус телен кертеп, аны ата-аналарга ирекле сайлау хукукы биреп, бик мәкерле эшләделәр. Хәзер күп баланың ата-анасы гына түгел, әби-бабасы да татарча белми. Алар туган тел дигәндә нинди телне сайласын? Ләкин бит булар дәүләт тарафыннан ничә дистә еллар дәвам иткән ассимиляция сәясәте корбаннары. Чын федератив мөнәсәбәтләр гамәлдә булган дәүләт үзе шул элекке гөнаһларын бетерү юлында эшләргә тиеш иде кебек тә. Ләкин без соңгы 10-20 елда үзәктәге югары җитәкчеләр тарафыннан федерация, федератив мөнәсәбәтләр дигән гыйбарәтләрне дә ишеткәнебез юк. Сез аны кайчан тоя башладыгыз? Ничәнче еллардан тоя башладыгыз? Менә үзебезнең оныкларыбыздан, әле безнең балаларыбыз үзебезнеке сөйләшә. Өченче буынга, димәк, менә икенче буынга әле җиткән, менә бу татарлык мөхите әле икенче буынга җиткән. Менә өченче буынга, димәк, нидер яңа чаралар кирәк. Күбесе менә оныклар инде әйтәләр, безгә татар теле нәрсәгә диеп, алар аңламыйлар. Менә бу максатны аңламыйлар.
Алар английскийны өйрәнәләр, бүтән телләрне өйрәнәләр, бүтән фәннәрне өйрәнәләр, ниләргә йөриләр, укыйлар, өйрәнәләр. Ә менә татар телен, менә шушы алар топмыйлар аның кирәклеген. Менә бүгенге көндә Ульяновск өлкәсендә 14264 бала укый, татар балалары мәктәпләрдә. 14000. Менә шуның ни бары 8000 генә татар телен өйрәнә. Дәресләрдә, түгәрәкләрдә яисә факультативларда. 6000 бала читтә кала. Менә бу безнең иң зур проблема. Менә шуның өчен без ата-аналар белән эшләргә тиеш. Аларның башына, миңенә җиткергә тиешбез. Татар теле уку зыян китерми бер кемгә дә, егы тапшырырга да, әгәр дә баланың башында булса, фикере булса, аңы булса, уларны барыбер өйрәнәчәк рус телендә, татар телендә. Авырмас башка тагын бер тимер тарак. Белгәнебезчә, 1 сентябрьдән мәктәпләргә яңартылган федераль дәүләт стандартлары кертеләчәк. Бу стандартлар туган телләрне укыту өчен түгел, аларны укытмас өчен яңа алымнар, яңа чаралар белән баетылган. Стандартлар буенча мәктәп рус телендә белем бирә икән һәм аның туган телләрне укытырга мөмкинлеге юк икән, ул бу авыр эштән азат ителә. Хәтта ата-аналардан гариза алу да мәҗбүри түгел. Бу мәсьәләне Татарстанда уңай хәл итәрлек көч тә, дәрман да бар. Төбәкләргә исә юлдан тайпылмаска, үз ниятләрендә каты торырга туры киләчәк. Соңгы елларда, соңгы 7-8 ел эчендә күп кенә төбәкләргә милли мәдәни автономия җитәкчеләр булып эшмәкәрләр килде, байлар килделәр. Алар әлбәттә аларга бизнес кына кызыклы кебек. Мен күзәтеп барам читтән. Аларга телдә ул кадәр мөһим түгел, балалар бакчасында, шуңа күрә аларда мәгълүмат юк. Чөнки әгәр дә бу эшкә алынган икән, чын мәгънәсендә иң беренче чиратта автономия ул бизнес белән шөгыльләнергә беренче чиратта тел. Аннан соң мәдәният, аннан соң бизнес дип уйлыйм мин һәр вакытта да. Шуңа күрә менә төбәкләрдә автономия җитәкчеләр булып килергә тиеш шушы тармакта эшләүчеләр, кызыксынучылар, менә ул эшне тамырдан белүчеләр, татар җаны булырга тиеш, татар рухы булырга тиеш. 6000 кешесе, 2 мәктәбе, 7 мәчете булган Гөлстан мәдрәсәсе эшләп торган Шыгырдан авылының бүгенге заманның һәр кискен борылышына үз җавабы әзер. Бу мәктәптә 300дән артык укучы белем ала. Башлангыч сыйныфларда бөтен фәннәр дә татар телендә укытыла. Мәктәпне тәмамлаганчыга кадәр татар теле һәм әдәбияты бөтен балага мәҗбүри. Без уйлыйбыз, тәрбия ул үзенең ана теле аша барырга тиеш. Һәм инде әдәбият дәресләре ул чын мәгънәсендә тәрбия сәгатьләре. Мин үзем дә татар теле һәм әдәбияты укытучысы буларак моның бик кирәкле икәнлеген аңлыйм һәм минем белән коллектив килешә. Без инде 10-11 сыйныфларда да әдәбиятны һичшиксез кертү кирәклегенә ышанабыз. Шыгырдан авылында һәр җәй шәкертләр бәйрәме уза. Һәм монда яшәгән кешеләр динне телсез, телне динсез күз алдына да китерә алмый. Бу татар халкының, менә бу Чувашия Республикасында яшәүче татар халкының горур халык икәнен күрсәтә, тырыш халык икәнен күрсәтә. Үзенең милләте белән горурлану хисе, үзенең телен, үзенең динен саклау хисе аларны шушындый югарылыкта яшәтә. Безнең төпле укыган галим имамнарыбыз, хәзрәтләребез булган, алар шул дингә булган мәхәббәтне киләчәк буынга тапшырып биреп калдыра белгәннәр. Бүгенгесе көндә дә менә безнең максатыбыз да бүген уза торган балалар белән оештырылган шәкертләр бәйрәмендә алар барысы да дин исламга аларның яшьтән үк мәхәббәт уятып тәрбияләү максатыбыз. Киләчәктә Алла кушса шул ук лагерьларда йөреп катнашып, тәрбия алган балаларыбыз менә шушы мәчетләребезне тулыландырып җәмәгатьне тупларда имамнар булырлар, укытучылар булырлар дигән өмет үзәрендә эш башкарыла. Зур сынаулар, олы югалтулар, тарихи тетрәнүләр, мөхаҗирлектә гомер кичергән, кояш астында үз урынын биләгән һәм бүген үз теле, милли мөхите өчен көрәшкән татар халкы ни уйлый, ни кичерә, нинди максат, нинди хыяллар хакына көн күрә. Моның турында безгә Татарстан читеннән карап фәлсәфә кыруу гына җиңел. Кендекләре белән газиз ватаннарына береккәннәрнең шын тормышының катлаулыгын, җиңеллеген, асылын безгә аңларлык түгел. Тормыш мәкерле нәрсә. Бер әшесен, бер төшесен каптыра. Шуңа күрә бу заман барышына да ис китәрлек түгел.
Шықырлы-шақырлы юлларны үтеп, Татарстан шикләренә якынайган сайын бу киеренкелекне, бу төшенкелекне ниндидер тантаналы, горурлык хисе алмаштыра. Никадәр ерак җирләрдә дә халкыбызның зур адымнары, сөйкемле гадәтләре сакланган. Күбесе өчен тарихи рухи ватаннарының бер генә читен күрүе, аның әлегә саекмаган кодрәтен, көчен тою зур куаныч, өмет чаткысы. Һәм бу зур залларда җыелышып, купшы ыспай киенеп телдән сөйләнә торган түгел, кан тамырларында йөри торган үз халкың белән шын якынлык хисе.